Шаян ТВ телеканалы ел ачышы номинациясы җиңүчесе. Балалар өчен яңа контентны тамашачы ничек кабул итә? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Безнең бүген махсус кунак Шаянда килеп кушылды һәм аның кулында Карусель телеканалы үткәргән бәйгенең төп бүләкләренең берсе ел ачышы номинациясы җиңүчесе. Рәхимет Шаян. Шаян җиңде. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Тагын бер кат хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Кагыйдәләр белән иңелек таныштырып үтим. Әгәр дә алда яңгыраган фикергә сез каршы киләсез икән, кызыл төймәне баса аласыз, каршы килмисез икән һәм хуплыйсыз икән яшелгә, һәм ак ул нейтралитет билгесе. Дөрестән дә Татарстан телевидениесендә бу күптән көтелгән хәл, моннан 9 ай элек Шаян ТВ телеканалы ачылуын без сезнең белән бергәләп көткән идек. Һәм кыска вакыт аралыгында инде бер шундый зур җиңү дип әйтергә буладыр моны. Алга таба нинди планнар, Рамил апа, һәм әлеге җиңү турында сөйләп китсәгез иде. Әлбәттә, инде менә Карусель каналы үткәргән федераль күләмдә без җиңү яуладык. Безнең конкурентларыбыз да бик күп иде. Сез беләсез, хәзер балалар өчен бик күп каналлар бар һәм әлбәттә менә бу безнең җиңүебез бердән-бер татар телендә бара торган 24 сәгать бара торган канал һәм бу зур җиңү һәм әлбәттә зур җаваплылык безнең өчен, чөнки без Шаян ТВ каналында татар баласын тәрбияләргә тиеш һәм әлбәттә татар мөхитен тудырып, киләчәктә татар халкына хезмәт итү дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Татар теле мәсьәләсенә әле без тукталырбыз алга таба. Әнвәр әфәнде, менә конкурентлык сүзе яңгырады. Сезнең фикерегезчә, башка күп төрле, күп санлы каналлар арасында әлеге каналның максаты бар тик татар телен үстерү генәме, әллә инде башка мәсьәләләр дә күтәрелергә тиешме? Шаян ТВ каналы ул үз алдына киң кырлы бурычларны куя. Ул иң беренче чиратта әлбәттә менә җир шарында күпме халык бар, теләсә кайсы илдә, теләсә кайсы телдә сөйләшә алучы, фикер йөртә алучы кешегә татар теленең нәрсә икәнлеген, аның Россия күләмендә генә түгел, дөнья күләмендә ЮНЕСКО мәгълүматларына караганда аралаш чарасы буларак ул 14нче урында тора, кирәклеген тагын бер кат исбатлады. Монда мин шуны әйтеп китәргә тиешмен. Шаян ТВ каналы, ягъни балалар каналы ачылу турында безнең президентыбыз игълан итте. Ачылу кирәклеге турында игълан иткәннән соң, бу мәсьәләдә бик шактый агазаглар купты. Бик күп кенә төркемнәр барлыкка килде. Тегендә ачабыз каналны, монда ачабыз дип йөрүчеләр бик күп килде һәм бик күп кешеләр аның ачылу мөмкинлеген юк дип санадылар. Булмас бу диделәр. Ләкин моның булуына ышандым. Чөнки моның нигезе бар иде. Шаян ТВ Яңа гасыр телевидениесенең балалар яшүсмерләр иҗат берләшмәсе нигезендә оешты. Анда тәҗрибәле, акыллы, шын педагог, тәрбияче, укытучы һөнәрен алган безнең белгечләребез эшләде шул вакытта ук. Менә карагыз, электә менә безнең балалар сезнең яшүсмерләр иҗат берләшмәсе бүген дә Шаян ТВда эшләүчеләрнең нигездә барысы да алар укытучылар, тәрбиячеләр һәм журналистлар. Һәм ул үз эшенә менә шушы эшчәнлекне ала. Иң беренче чиратта балаларны киң кырлы шәхес буларак формалаштыру. Күп төрле чаралар, формалар һәм методлар аша. Һәм уларны ничек эшли, ул аны эшли. Төрле тәрбия кысаларына куеп, тәрбия кысалары анда бик күп төрле компаниялар аша бирелә. Аны мин бүген сөйләп торсам, ул бик закный булыр иде. Без аны семинарларда, очрашуларда күп сөйлибез. Һәм тагын бер кызыклы әйбер бар. 1000 укытучы да биреп бетерә алмаган белемне Шаян ТВ каналыннан без белем бирәбез балаларга. Анда хәтта менә без федераль университетта укыту һәм тәрбияләү методологиясе кафедрасы белән җитәкчелек итәм. Без укытучыларны яңадан әзерләйбез, студентларга белем бирәбез. Һәм шунда без сөйләшүләр алып барганда да әйтәбез. Бик күп кеше инде өлкән яшьтәге, яхшы дәрәҗәләргә ирешкән белгечләр дә Шаян ТВ каналыннан карап бик күп белем, мәгълүмат туплыйлар. Чөнки бу танып белү чыганагы. Дөрес, монда әле тагын ата-аналар өчен дә бик мөһим канал дигәнрәк тә фикер ята. Гүзәл ханым, шул уңайдан әйтеп китсәгез иде, ни өчен әлеге каналны беренче чиратта ата-аналар карап, соңыннан инде балаларга тәкъдим итәргә тиеш? Мин инде монда
татар милләте вәкиле буларак, безнең шушындый матур каналыбыз барлыкка килгәнгә бик шатмын беренче чиратта. Ләкин мин белгеч буларак, психолог буларак шунда әйтеп китәсем килә, безнең бөтен белем чыганагы дип телевидениене гына әйтеп булмый, шулай бит? Чөнки телевидение ул баланың экран каршында тик утыруын күздә тота. Инде аның эштәлегенә килгәндә, ул чынлап та әти, әни беренче чиратта аны карарга тиеш. Әгәр дә әти, әни инде үз баласына аны файдалы дип кабул итә икән, чынлап та балаларга да күрсәтергә мөмкин. Монда инде нинди максат белән карыйлар, нәрсә өчен кирәк бу тапшырулар, шулай бит буларны күздә тотарга тиеш әти, әни. Мин сезнең бер фикерегез белән килешмим, Гүзәл ханым. Чөнки сез әйтәсез, телевизор каршында балалар тик кенә утырып тормыйлар. Тик кенә утырып торырга тиеш түгел дисез, әйме? Безнең Шаян ТВ каналында шундый тапшырулар бар. Алар тиз зарядка, мәсәлән, алар физик күнегүләр ясыйлар балалар. Һәм безнең мәсәлән Мәликә дигән алып баручыбыз бар. Ул балалар белән төрле әйберләр ясыйлар. Мәсәлән, открыткалар яки мәсәлән алар түбәтәй шигәләр, мәсәлән, безнең Шаян ТВ каналында тапшырулар баланы тик кенә утырып карый торган дигән иҗади үсеш мөмкинлекләре бар. Ләкин телевизорны ачсак бүген кабель шелтәрендә балалар өчен каналлар шактый. Алар инглиз телендә дә хәтта бар. Рус телендә әйтеп тормыйм, аларны миңа калса инде бер кул бармакларында гына санап бетереп тә булмыйдыр. Ни өчен татар гаиләләре беренче чиратта шул татар булганы өчен генә түгел, нәкъ менә сыйфат ягыннан һәм эштәлек ягыннан да әлеге каналны карарга тиеш, Илназ әфәнде? Чынлап та башта Шаян ТВның шушы бүләк алуы белән тәбрик итәсем килә. Алар лайыклы бүләккә ия булдылар. Зур рәхмәт. Без инде Шаян ТВ ашлаганнан бирле ашлаганчы да сөенеп киттек, аны бик өметләр белән көткән идек. Инде чынлап та Татарстанга кирәкле, татар милләтенә кирәкле канал барлыкка килү, ул бөтен кеше өчен дә сөенеч. Сыйфат ягына чынлап та Шаян ТВ беренче адымнардан аясы, анда камиллеккә шикәр юк дип әйтәбез бит инде. Аның эштәлек ягы һәр вакытта да үсештә булырга тиештер дип саныйм инде. Шәхсән мин мәсәлән ата-ана буларак кимчелек якларында күреп була, чөнки анда тапшырулар кабатлана, күбесе һәм менә бәләкәй малайдан чыгып әйтеп була, ул көн дәвамында бер әйберне карарга мәҗбүр була инде. Алга таба инде үзгәрер, анда яңа төрле тапшырулар барга килер дип өметләнәбез. Сыйфат ягы сүздә бик мөһим әйбер. Менә Алмаз әйтеп киткәнчә, башка ата-ана буларак гына түгел, бу очракта сез әле балалар өчен чыгарган махсус журнал редакторы буларак та әйтә аласыздыр. Менә балаларга бүген нинди материал кирәк? Элек мәсәлән китап кына укыганнар, аннары инде безнең күп санлы журналлар чыга башлады, һәм хәзер татар телендә үзебезнең телеканал бар. Менә сезнеңчә нәрсә җитмәгән иде һәм әлеге бушлыкны тутырып булдымы? Менә беләсезме, матбугатта бүгенге көндә балалар өчен басма матбугат ул бүленгән. Ягъни кече яшьтәгеләр өчен бар журналлар, урта яшьтәгеләр өчен, өлкән яшьтәге өчен балалар бар. Һәм аларның һәрберсенә туры килгән эштәлек барлыкка китерелә бу журналларда. Кичкенә балалар өчен әлбәттә уенга корылган индер язмаларында, кичкенә текстлар, зуракларга инде әлбәттә инде тулырак мәгълүмат булган язмалар һәм аларның ихтияҗлары, шул басма матбугат биргән мәгълүмат белән аларның ихтияҗлары канәгатьләндерә дип саныйм. Телевидениегә килгән очракта, Шаян ТВны алып карасак, монда миңа калса бөтен яшь категориясе да кулашланган һәм анда кичкенәләр өчен дә, урта яшьтәгеләр өчен дә, зурлар өчен дә тапшырулар бар дип баралар. Һәм безнең контент бар. Безнең 0 яшьтән алып 15 яшькә хәтле каралган. Әлбәттә инде 0 яшьтән алып 3 яшькә хәтле безнең кичкенә әле сөйләшә белмәгән, менә Алмаз әйтте, туган телне, татар телен өйрәтү генә түгел, безнең төп максат баланы тәрбияләү, әлбәттә. Ләкин баланы бит инде мәсәлән бала әле сөйләшә белми, ул аны барыбер тыңлап, күреп үсергә тиеш. Мәсәлән, Шаянны куялар икән. Үз гаиләмдә дә әйтә алам. Бер генә минут. Мәсәлән, әле сөйләшергә өйрәнгән генә менә минем улым, ул башка каналлар арасында, мәсәлән, татарчасын куйгач, ул инде татарча аралаша һәм фикер йөртә башлый. Менә шул максаттан да без аңа әлеге каналны куябыз. Инглиз телендә карый икән, ул шул инглиз телләрен кабатлый башлый. Менә бу фактордан карап та әле бәлки татар каналын куярга кирәктер балаларга. Контент дия башладык. Бәлки түгел, куярга кирәк. Мәсәлән, менә безнең
педагогик фәннәре докторы, безнең Шаян ТВ каналының фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәтович Хуҗәхмәтов белән без һәр вакыт элемтәдә торабыз, бик күп җыелышлар үткәрәбез, балалар белән аралашабыз, галимнәр белән аралашабыз һәм әлбәттә менә психологик яктан да, бөтен яктан да балаларга туры килгән тапшыруларны һәм мультфильмнарны сайлап алырга тырышабыз һәм ул безнең килеп чыга да. Шулаймы, Рүзәл? Әлбәттә, контент ягынан Рүзәлгә сорау биреп китәм. Контентны формалаштырганда башка мисалларны карыйсызмы? Әллә инде безнең республика, безнең халык ничектер мәнфәгатьләрен кайгыртып эш итәсезме? Менә ничегрәк кабул ителә әлеге карашлар? Әйдәгез баштан Илназ абыйның сүзеннән башлыйк. Ул әйтә кабатланулар турында, әйме? Ягъни мин сезнең сорауга кайтачакмын әлбәттә. Ләкин безнең мәсәлән 6 сәгатьлек программа, әйме, эфир. Минемчә, баланы 6 сәгатьтән дә телевизор алдында утыртырга ярыйдыр дип уйламыйм. Безнең 6 сәгатьтән соң, ягъни кабатлана. Әгәр дә бала мәсәлән беренче сменада укый икән, ул мәктәптән кайткач карый, икенче сменада укый икән, мәктәпкә хәтле әзрәк шунда рухланып чыгаймы? Менә ул яктан шулай. Инде бу теге кабатланулар мәсьәләсендә һәм инде башка балалар каналлары мисалында әйтергә мөмкин, бер каналда 24 сәгать уникаль контент бирми. Ягъни алар барыбер кабатланалар. Балаларның кирәк түгел, балаларның психологик үзенчәлекләре сәбәпле. Инде мәсәлән контентны сайлаганда нинди критерийлар, нинди нәрсәләрне без хәзер сөйләп китсәк, алар бик күп. Беренчедән, әлбәттә, монда безнең әти, әниләрдән, әби бабалардан калган күңелебезгә сеңгән ниндидер эчке тойгы. Мәсәлән, бер кеше карады, урыс кешесе, башка милләт кешесе, ул мультфильмны аны алды. Ул аның калыпларына, ул аның күзаллауларына туры килә. Мәсәлән, аны карыйм мин, яки безнең эшчеләр, коллегаларыбыз, ул мультфильмны алар карыйлар. Мин мультфильм дип инде булай гына әйтәм, чөнки безнең анда документаль киноларда, башка сериалларда, фәнни популяр фильмнар, сериалларда бик күп. Мультфильм мәсәлән, шул мультфильм мәсәлән без карыйбыз, без әйтәбез, бу безгә туры килми. Ни өчен? Без бәлки монарга сорауга җавап та бирә алмыйбыздыр, чөнки безнең менталитет, менә бу татар халкы, татарның аерым күңеле, йөрәге дип әйтик инде, шунаймы? Шундый киң колачлап кабул итә алмый. Контент турында сөйләшә башладык, мультфильмнар хакында рекламадан соң. Татарстан Яңавастыр телеканалында Тояның тас тапшыруы һәм рекламага киткәнче без Шаян ТВ телеканалының контентын турында сөйләшә башлаган идек. Алсу, ниһаять инде без мультфильмнарга да килеп җиттек. Татар телендә инде элек-электән мультфильмнарга ихтыяҗ зур иде. Гадәттә Шаян ТВ телеканалы булганчы да күп очракта рус мультфильмнары, чит ил мультфильмнары тәрҗемә ителә иде. Хәзер әлеге мәсьәлә ничек хәл ителә? Беренчедән, Шаян ТВ телеканалын кичкенә генә юбилейлары белән тәбриктәсем килә һәм җиңгән бүләкләре белән тәбриктәсем килә. Юбилейга килгәндә безнең менә татар мультфильм турында сөйләсәк, безнең дә Алла бирсә 2нче елга 10 ел була безнең берләшмәбезгә. Менә Алмас синең соравыңда дөрес, тәрҗемә итә торган мультфильмнар һәм татар телендә мультфильмнарны тәрҗемә иткән әсәрләр буенча гына карарга мөмкин иде дип. Бүгенге көндә без тәрҗемә мультфильмнар белән шөгыльләнмибез. Без үзебезнең әсәрләр Габдулла Тукай, Абдулла Али әсәрләре буенча мультфильмнар ясыйбыз. Һәм шунсы кызыклы, әгәр дә тәрҗемә итсәң, татар халкының гырыф-гадәтләрен, татар халкының менталитетын тәрҗемә иткән әсәрләр буенча биреп булмый, балага җиткереп булмый. Моны ул телен генә ишетә ала. Инде үзебезнең әсәрләр, үзебезнең язучылар әсәрләре буенча төшерелгән мультфильмнарда инде татар халкының гырыф-гадәтләрен дә, татар халкының яшәешен дә күрергә мөмкин, татар халкының нинди киемнәргә киенә ул, нинди төсләргә буй ул. Һәм без моның белән горур, чөнки без үзебезнең әсәрләр буенча мультфильмнар төшергән. Ләкин шул ук вакытта заманча ниндер таләпләрен дә кулланасызмы? Монда бит инде гореф-гадәткә генә һәм тарихка гына кагылу белән кызыксындырып булмыйдыр балаларны. Әлбәттә, заманча ул технологиялар төрле замана технологиялары бар. Без әлбәттә әлеге технологиялар буенча эшлибез, баланы кызыксындырыр өчен. Һәм безнең бит инде язучыларыбыз да шундый драматургия, кызыклы әсәрләр арасында да баланы кызыксындыра торган күп мультфильмнар һәм күп әсәрләр
проектлар төшерелгән бүгенге көндә. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көндә бит балалар укырга яратмый, әйеме? Алар, мәсәлән, минем кичкенә сеңгелем дә Габдулла Тукайның, мәсәлән, Кәҗә белән Сарык, я булмаса Шүрәле, Суанасы әсәрләрен ишеткәне бар, ләкин эштәлеген белми, чөнки укырга яратмыйлар балалар, укуны да, укыганы да бүгенге көндә тыңламыйлар. Ә менә мультфильм аша әлеге татар халкының инде төп әсәрләрен җиткерү, ул безнең өчен бик зур шатлык һәм без моның белән бик горурланабыз. Татар мультфильм берләшмәсенең эшчәнлеге турында минем шулай ук аерым сөйтәсем килә. Бу берләшмә чын мәгънәсендә фәнни педагогика, фәнни яктан эшләнгән тәрбия теориясе, методикасы, халык педагогикасы, дини педагогикасы канунларына туры китереп бик күп эш алып бара. Чөнки менә аның әле башлангыч чорында алар белән безгә күренекле драматург Туфан абыйыбызның эш итүе. Һәм сезнең берләшмәнең җитәкчесенең шундый актив булуы. Чөнки сездән безгә дә безнең университетка бик күп кенә рецензияга, бәяләмә бирү өчен эшләр килә. Без аны өйрәнәбез. Монда күрсәткән өчен нәрсә дип әйтәсез, сезнең галимнәрегез? Шуны әйтеп китсәгез, әйбәт булыр иде. Без аларны һәр вакыт хуплыйбыз, безнең галимнәребез. Һәм әлбәттә инде мине тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Менә миңа бик күп теге гаиләдә дә, эштә дә гел менә шушы балалар белән эшләү механизмнары, методлары, алымнары, формалары турында күп уйларга туры килә. Мин әлегә кадәр бик күп менә шулай башкорт телевидениесенең, Мәскәүнең балалар каналларын барысында карыйм, әмма ләкин менә татар мультфильм берләшмәсе эшләгән кебек затлы, эчтәлекле укучыларның танып белү мөмкинлекләрен арттыра торган. Аның күңеле айлар һәм аның сыйфатлы. Балалар карарлы. Минемчә, әлбәттә бар менә безнең шундый кешеләр, аларның үзенең рухи байлыгы, үзенең акылы җитеп бетми, алар әйтәләр, татар фильм начар эшли. Әйтүчеләр бар, Шаян ТВ-да карарлык әйберлек. Бу ахмаклык. Шаян ТВ һәм балалар менә өчен безнең татар мультфильмның эшләгән мультфильмлары алар югары дәрәҗәдә һәм Шаян ТВ-ның бүгенге эшчәнлеген югары биреп, әлбәттә аңа ярдәм итәргә кирәк. Мәсәлән, бүгенге көндә нәрсә җитми безгә? Без ул турыда Рамил Әхмәт Закировны белән, коллегалар белән. Менә безнең белгечләр дә бар студияда. Нәрсә җитми. Хәзер без әле кайтырбыз әлеге мәсьәләгә. Гүзәл ханым, менә сыйфат ягыннан сөйләштек. Балаларга нинди ихтыяҗ булырга тиеш? Нәрсә күрсәтергә ярый, нәрсә күрсәтергә ярамый? Кайсы мультфильмнар аларны тәрбия эшенә өйрәтә, ә кайсылары киресенчә инде агрессия уятырга мөмкин. Мин бу очракта беләсезме, менә Рамилә ханымның теге 0+ дигән, ул сез әйтеп киттегез инде ул турыда, ул гомумән андый әйбер бар, 0+ дигән төшенчә бар, шулай бит. Мин моның белән гомумән килешмәс идем, чөнки 1-2 яшькә кадәр бала телевизор каршында бер нәрсәгә дә өйрәнә алмый. Ул сөйләшергә дә өйрәнә алмый. Баланың теле ачылсын өчен аңа чын аралашу кирәк, чын кеше белән. Ул аның артикуляцион теге моментларында карап өйрәнә, телевизорга карап бала сөйләшергә өйрәнә алмый. Бу ата-аналарда ялгыш фикер тудырмасын өчен мин бу турыда әйтеп китәсем килә. Аннары мультфильмнарга килгәндә инде мультфильм чын мәгънәсендә аның эштәлеген аңлар дәрәҗәдә бала 5-6 яшьтә генә өлгерә. Аңарчы бала, аңа телевизор экран каршындагы менә бу теге мелкание дибез инде, төрле күренешләрне тиз аралап, тиз. Димәк, 5 яшькә кадәр бала формалашкан моментта сезнең фикергә карарга кирәк түгелме? Әгәр дә мультфильмнар бар икән, алар юк, алар булырга тиеш, шундый теге сюжетлар аларның бик гади булырга тиеш. Чөнки бала әле 4-5 яшенә кадәр аның эштәлеген аңлар дәрәҗәдә булмый. Ул матур төсләргә карап кына үзенең игътибарын шуңа җәлеп итә. Ә бу очракта инде бала һәр вакытта да тышкы яктан аңа игътибар җәлеп итә торган бер әйбер объект була икән, ул үзе игътибарын контрольдә тота алмаска өйрәнергә мөмкин. Әлбәттә, Гүзәл ханым, ул инде менә 2 айлык, 3 айлык, 5 айлык бала карап утыра алмый инде ул телевизорны, ләкин ул бару аны ишетергә тиеш, мөхитне аңларга тиеш. Без бөтен төп максат татар мөхитен тудыру. Аннары ул мәсәлән 4 яшькә җиткәч инде ул утырып мультфильмнар үзенең яраткан тапшыруы барлыкка килә. 5 яшьтә инде аңа соң булырга мөмкин. Чөнки ул бит инде үзебезнең туган телне тыңлап үсәргә тиеш дип әйтәм. Туган телне без инде телевидениегә гына калдырмаска тиеш бу очракта. Шулай бит ата-анадан ул килергә тиеш. Ләкин минемчә, менә Гүзәл ханым, әлбәттә сез теге фәнни яктан караганда дөрес әйтәсез. Әмма ләкин реаль татар мультфильмнар арасында мен анда бик күп, бик
бәләкәй чактан карарга мөмкин булган Мин фильмнар. беләсез, монда Бала белән Аларны карарга, күрсәтергә менә сез Рамил ханым дөрес әйтәсез. Аннарсың өеңдә, фатирында, әгәр ди татар телендә канал мобиль кушымтада да бар, мәсәлән, ул бит әле барганда. беренче балалар Җырлар сабыр хәл. яңгырый. Өлкән апасы бар анда 7 яшьлек, 10 яшьлек. Бу бәләкәй яшьлек бала әле идәндә генә уйнап. Монда ул минемчә. Әлбәттә, инде эштәлегенә килгәндә мультфильмнарның шулай бит, алар инде беренче чиратта тәрбияви ниндидер менә максатларны күз алдында сайлап алганда без аны истә тотабыз, Истә тотарга тиеш, балаларның яшь үзенчәлекләрендә монда күз алдында тотарга кирәк, шулай бит. Аннары безнең бит инде мультфильмнарыбыз, мәсәлән, нидер җырлар белән киләйме? Инглиз телендә без, рус телендә без аны татар теленә тәрҗемә итәбез һәм әлбәттә менә җырлар яңгырый. Безнең Өч теллелек буенча тапшырулар мультфильмнар. Менә мобиль Мобиль кушымталар кушымта бар турында бит, сөйләшмәкче безнең идем. мобиль Дөрестән дә кушымтабыз балалар бар. хәзер күбрәк нәрсә дисәк тә, газета, Гаджетта. журналлар һәм телевизорда утырмый, алар гаджетта утыра. Сезнең ниндирәк кушымталарыгыз бар шул уңайдан? Һәм аларны канәгатьләндерик, мәсәлән, шул ук телефонда, планшетта, юлда барганда карарлык, ниндирәк эшләр алып барасыз? Димәк, әлеге юнәлеш безнең бик тиз үсә. Һәм инде бу чынлап та замана таләпләренә кирәк. Бу шул ук телевизор ул фон өчен генә. Гадәттә бернинди әни дә махсус баласын бәйләп диванга телевизор каршына утыртадыр дип уйламыйм. Чөнки балага хәрәкәтләнергә кирәк һәм башкасы. Ләкин инде менә бу фон булуы, кайдадыр татарча сөйләм булуы минемчә бик тә мөһим. Ни өчен, мәсәлән, шул теге сорауга кайтып, ни өчен татар гаиләләрендә татарча сөйләшкән балалар юк? Чөнки алар әти-әниләр бала әзрәк нәрсә булса да юанып утырсын дип, рус шул телеканалларын, балалар өчен телеканалларын кабызып куялар, аннары ул баланы татарчага өйрәтә алмыйлар. Мобиль кушымта. Без инде хәзер балаларга төрле яклап килеп карыйбыз. Телевидениегә аша да килеп карыйбыз. Мобиль кушымталар аша да килеп карыйбыз. Ул безнең бик сыйфатлы эшләнгән, кирип карый аласыз. Аны Шаян ТВ, Юлда онлайн, Google Play'да да, App Store'да да аны алып була, ягъни ничек кенә теләсәгез дә, монда инде хәзер безнең бер генә проблема. Ягъни техник яктан бернинди дә проблема юк. Онлайн карыйсың киләме? Калдырган тапшыруларны, мультфильмнарны соңрак карап кирип карыйсың киләме? Монда мөмкинлекләр бар. Монда безнең бер генә проблема, ул да булса менә шул әти-әниләргә, аеруча әниләргә әлеге мөмкинлекләрне балаларга күрсәтү. Ягъни әлеге юлны шул ук кнопканы гына басырга, шул ук приложениены гына, кушымтаны балага тоттырырга, мәсәлән. Гадәттә ул приложениелар, нәрсәләр планшетларда кайдан барлыкка килә, ул да булса, мәсәлән, машинада барганда. Ул бу мәгълүматны сайттан чаралардан белергә була. алалар. Гафу итегез. Минем менә мультфильмнар буенча әйтәсем килгән, татар мультфильм берләшмәсенә миңа калса бик булышырга кирәк безнең. Чөнки татар телендә мультфильмнарны бары тик татар мультфильм берләшмәсе генә бүгенге көндә җитештерә һәм Шаян ТВга бирә. Киләчәктә булыр дип өметләнәбез. Шундай берләшмәләр бар, шундый студиялар бар. Алар сез безгә башта акча түләгез, аннары соң без сезгә инде мультфильмны бирәбез диләр. Мультфильмны башта сез эшләгез, безгә күрсәтегез, мәсәлән. Алар безгә эшлиләр 1 минутлык яки һәм 10 секундлык һәм безгә акча бирегез диләр. Әлбәттә, башта сез эшләп күрсәтегез, шундый студияларга мөрәҗәгать әйтәсем килә. Шуннан соң инде без үзебезнең иҗтимагый киңәшмәбез бар, үзебезнең киңәшмәләрдә татар мультфильмнарын карап, үзебезнең татарстанлылар җитештергән мультфильмнарны карап, Шаян ТВда күрсәтер идек. Ул безгә бик зур татар брендын күтәрергә зур роль булыр иде. Бүгенге көндә әле, мәсәлән, татар мультфильмына бу өлешне кертә, зур өлешне. Без бүген җыелуның төп сәбәбе бүләк мәсьәләсенә яңадан әйләнеп кайтыйк һәм безнең бер видео котлау да бар, аннары дәвам иттерербез. Дорогой мой Шаян ТВ, ты, конечно, очень юный, но очень бойкий. Тебе еще нет года, а ты уже получил такую важную премию. Я желаю вам от всей души, чтобы таких премий у вас было как можно больше. Но самое главное, не забывайте радовать своих телезрителей новыми интересными проектами, интересными героями. И пусть всегда у ваших телезрителей, когда они смотрят Шаян ТВ, будут улыбки до ушей. Желаю вам удачи и всего самого-самого хорошего. Гүзәл ханым, балаларга милли телеканалны сайлауда ата-аналар өчен сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Әлбәттә, беренче чиратта бу балада матурлык
матурлыкка омтылыш тәрбияләргә тиеш. Эстетик яктан ул югары дәрәҗәдә булырга тиеш. Шулай бит. Сәнгать ягыннан да ул мультфильмнарда, тапшыруларда, аннары әти-әниләр өчен ниндидер файдалы киңәшләр булса, миңа калса әти-әниләр башта үзләре тартылып, аннары балаларын да шушы каналга тартырлар иде. Бу чынлапта бик матур күренеш татар телендә безнең шушындый 24 сәгать дәвамында эшли торган канал булуы. Миңа калса бу әти-әниләр өчен генә түгел, балалар белән эшләүчеләр өчен дә бик зур ярдәм булыр иде. Миңа калса менә беренче чиратта тәрбияви мәсьәләләрне, ниндидер киңәш мәсьәләләрен, матурлыкка, тәрбиягә омтылу, менә татар милләтен күтәрү буенча да, гореф-гадәтләрне алга итү буенча да менә шушылар булса. Рамиля ханым, килешәсездер әлеге фикер белән һәм киләчәкне ничек күрәсез? Тиздән сезнең телеканалга 1 ел. 1 ел, әлбәттә инде киләчәктә шулай 24 сәгать дәвамында бер өзлексез татар телендә тапшырулар, мультфильмнар һәм фәнни популяр фильмнар булыр дип ышанып калабыз, һәм ул булыр да, һәм әлбәттә инде Шаян ТВ кара, булырсың син шәп бала. Шундый теләкләр белән без дә сезнең белән саубуллашабыз. Киләчәктә дә Шаян ТВ телеканалы безнең балаларыбыз өчен дөрес һәм милли тәрбия бирсен иде. Исәнлектә күрешергә язсын.